Ярминкәләрне халык көтеп ала, халыкка күңеленә ошаган товарны алу урыны гына түгел, дус танышлар белән очрашу мәйданы да ул ярминкә. Менә бу көндә инде халык та күп, сатучылар да күп, бөтен төрле алкоголь продукциясе белән дә килделәр. Ит та бар, сөт та бар, төрле культуралар да бар, балык та бар, шуңа инде кемнең җанына сәтәли бөтен әйбер дә бар. Шуңа инде көннәрне бәйрәм белән тәбрик итәбез. Ярминкәләр матур, без яратабыз ярминкәләр килергә, ел сайын киләбез. Күп әйбер монда. Халык килә, җыела, күрешәләр, бер-берсен күрәләр. Погода вроде әйбәт кысман, җил юк та. Шимбә көнне өлкәннәр көне уңайнан оештырылган бәйрәм ярминкәсе аеруча мулдан оештырылган иде. Теләгән кешегә ите дә, казылыгы да, балы да, ысланган ит тә тәкъдим ителде. Халык иртәнге сәгатьләрдә үзәк урамда дәртле җырлар тыңлап ял итте. Ярминкәгә бер дә төшкән юк, татлар алуына менә бүген килеп бәйрәмне карап китәймен мәктәп балаларында ниләр бар микән дип килдем әле юриспециаль урап чыктым. Халык күп бар әйбердә бар алган кешегә алай хаклары да ни улхатты кыйбат түгел. Ни аларның килә шул бар. Ярминкә бик матур оештырылган, бөтен әйбер бар. Аласы кешеләргә сайлау алу мөмкинлеге бар. Ите дә, сөте дә, чәчәкләр, алмалар, казылыклар, каз итләре, эш башлары бөтенсе дә бар. Рәхмәт оештыручы кешеләргә. Сыер итен сатучы эшмәкәрләр нокталарынан да халык өзелмәде. Бодай, арпа белән сату итүче хуҗалыклар да ярминкәдән табыш белән кайтып китте. Акмай, башка төр продукция, кием-салым да бай ассортимент табылды. Перем эшмәкәрләре ярминкәгә төрле агач куаклар үсентеләре белән килгән иде. Шиген кызына килгән бит. Әйдәгез әле үзен. Көчле алкышлар белән каршы алыйк. Роза Байбатырова сезгә. Шиген диюе. Аллакаем шушлай матур булып атнасайын. Ярминкәләр атнасайын булмаса да бер-ике тапкыр ясасыннар. Сугышлары бетте. Җылларыбыз имин булып, шушлай итеп матур итеп, сөйенеп, шушлай матур итеп яшәргә ясап. Бик күңелле. Әле менә бидайлар алдык. Бик эшсез генә, хаклары күптән инде бәяләр. Бик рәхмәт оештыручыларга зур рәхмәт яусын. Исән-сау эшләсен, эшләре уң булсын. Дөньяларыбыз тыныч булсын, күкләребез аяз, матур зәңгәр күктә яшәргә язсын. Өлкәннәр өчен чәй өстәле оештырылды. Коймак, җылы чәй, бик күп тәм-томнар белән район үзәгендәге балалар бакчалары коллективлары сыйлады. Район үзешчәннәре концерты халыкка бәйрәм кәефе бүләк итте. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөсем телевидениесе.